Республикала ижади индустрияны үстерүдән яңа этабы башлана. Тармакка дәүләт ярдәм саралары барлана. Бұл хакта республика башлыгы Ради Хабиров Креастан форумында белдерде. Хаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсүмә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкортостан Республика стратегик эшкәртүдәге бүлек итәкчесе, икътисад фәннәре кандидаты, Өфе фән һәм технологиялар университетының икътисад, идара итү һәм бизнес институты доценты Розалия Шарафуллина. Шулай итеп, быел креатив индустриялар ул икътисадтың өлеше дип инде рәсми танылды һәм бына Өфелә үткән форум тап ошо нигездә мөгаен үткәрелгәндер. Бұл форумда баштан адагына тиклем безнең оешма Центр стратегических разработок Республики Башкортостан һәм Министерство экономического развития и инвестиционной политики тулыһынса үз иңенә алып, баштан адагына тиклем алып барды инде. Организацион формаһын. Шуны әйтеп үтәргә кирәк. Был форум кемдәрдә яйды? Ул терәк оешмаларды, опорные организации, региональ эксперт төркемдәрен һәм власть органдарын тупланы. Ямгыһы 30-дан ашыу Рәсәй төбәгенең 30-дан ашыу региондары катнашты. Шулардан 60-ка якын катнашучы. Был башка регионнарда һанап әйтһәк. Безнең республикала, мәсәлән, беренче көндә безнең башлык белән очрашуда 200-гә якын креатив җәмгыяте булды. Ижадчылар, именно безнең республиканың вәкилләре. Һәм форумның атамаһы ул региональ стандарттың креатив ижади индустрияларда үстерү буенча региональ стандарттың иң яхшы практикалары дип аталды. Һәм форумның максаты ул бергә йыелып, тәҗрибә белән уртаклашу, бер-берең белән танышу һәм хезмәттәшлек итү. Шуның өчен ошо был иң минеңсә бик югары форматта үтте был форум һәм ысынлап та ниндәйдер хатта практик һөҗүмтәләр барлыкка килүенә ышанабыз һәм шундай ниндәйдер мультипликатив эффект буласак дип уйлайм. Гомумән бына шундай ижади индустриялар эшләгән кешеләрнең зур бер форумга йыелып, үзләрен борсыган һораулар буенча кәңәшләшүе, тәҗрибә уртаклашуы ул республикала тәүгәме? Бындай әлбиттә креатив ижади индустрияларда үстерү буенча форумдар башка калаларда улар үтеп тора. Әмма безнең республикала ул беренчегә үткәрелде һәм кунактар әйтүенчә бик югары үтте инде. Югары кимәлдә үтте. Һәм хатта көлеп әйтеп куялар, нисек һәдә уздырырга икән дип. Шуңа уларды нимә хокландырды. Безнең башлыктың шундай шулай саралар уйлап табыр өчен һәм шул советты булдыруы, ысынлап та практик кимәлдә ниндәйдер эшләр башкарырга. Һәм бына икенче көндә безнең башлык бит инде бөтә муниципалитетларның башлыктарын йыеп, министрларны, кайһы бер министрларны йыеп, һәм кунактарды безнең шулай ук ижади индустрияны берләштергән вәкилләрне йыеп, бөтәһе алдында бик күп максаттар куйды. Мәсәлән, нинди максаттар алар? Без беләбез бит инде безнең ил президенты ниндәй максат куйганын. Беренчедән федераль закон, 330 федераль законы буенча 2030 елга дөем тулайым продукт ВВП 6% булырга тиеш. Креатив продукт. Улың өлеше тәшкил итәргә тиеш.
Шуға әлбәттә һәрбер төбәк ана шул ханга шул ханды булдыру өчен эшләр эшләргә тиеш. Һәм иң тәүдә бында ярдәм саралары, креатив иҗади индустрияларга ярдәм саралары ниндәй бар, нимәләр кәрәк, зур аналитик эш булырга тиеш бит инде. Бик күп безнең алда эшләр тора әле. Әле бездә Башкортстанда креатив җәмгыять барлыкка килде, формалаша, әмма кайһы бер төбәкләрдә был процесс әлегә бара гына. Һәм менә шуны әйтеп үтәргә кирәк. Власть органнары менән, терәк оешмалар менән, опорный организациялар менән һәм региональ эксперт группалар менән креатив оешмалар әгәр дә бергә эшләһә, һөҗүмтәләр дә зур буласак. Безнең республикала был эш минеңсә яйга халынып бара. Бына әйткәндә республика башлыгы Ради Хабиров ул креатив сәгатьтәр индерергә кушты һәм нисек һөҗүмтәһе булырмы буларның? Шуны әйтеп үтәргә кирәк. Безнең икътисад министрлыгы һәм без стратегик эштәр үҙәге креатив средалар оештырып килә инек быга тиклем. Бына гыйнварда башлаган инек дизайнерлар менән. Хуңынан видео уендар, разработчики видеоигр, шуннан программное обеспечение, дөйем, башка бөтәһендә бергә туплап йыйып һәр среда һайын йыйыла инек. Бына шуны зур масштабка сыгару, уларның проекттарын, уларның идеяларын минеңсә сынапта Зурак кимәлгә күтәрсәк шулай. Етәкчеләр тарафынан шундай игътибар булуы, ул һөҗүмтәләргә лә килтерәсәк. Һәм әлбәттә креатив продукты, безнең брендты, безнең республикала эшләгән эшкуарларның шундай интеллектуаль хезмәтен ниндәйдер югары кимәлгә сыгаруда өлеш индерәсәк дип уйлыйм. Бына креатив совет булдыру турында телгә алып киткәнегез, уның әһәмияте нимәле булыр? Совет булдыру. Совет булдырылды. Шуннан һуң шул көндә продюсерлар клубы булдырылды. Тагыла анонсировали фонд поддержки креативных индустрий. Улаһыла 50 миллионлык фонд булдырыла сагынды. Шул креатив сәгатьтәр, инвестицион сәгатьтәргә охшаш итеп. Совет әлбәттә ниндәйдер мөһим карарларны тормышка ашыру өчен кирәк. Продюсерлар клубы безнең республикала yetiştirilген креатив продукты башка төбәктәргә таныту һәм сетилгә шулай ук таныту өчен бик кирәк һәм бик мөһим. Ул бына кинопродюсерлар, музыкаль продюсерлар һәмак, әмма ләкин ул безнең дөйем республиканың продюсерлары дип атала инде шул клуб продюсеров. Бик кызыклы тимәк оешмалар. Бына булар эшләһен өчен әлеге вакытта нимә төп талап? Инде хәзер иҗатчыларның үзләренә эшләргә кирәк, илһамланып. Иҗатчылар минеңсә улар бездә быга тиклемдә булдылар, быга тиклемдә илһамланып эшләнеләр. Әмма бына шундай дәүләт тарафынан игътибар шулай бит. Тарафынан игътибар уларга тагыла стимул өстәясәк, тагыла ныгырак әүзем һәм ниндәйдер илһам килтерү шулай. Теләк шундай тагыла күбрәк теләк менән эшләргә стимул бирһә, бәлки безнең моны традицион тармактар менән бергә шундай зур компаниялар менән бергә әгәр дә улар эшләһәләр, бәлки ниндәйдер шундай мультипликатив һөҗүмтә барлыкка килер дигән
фикердәмен. Бына әле Креастан форумы тамамланды. Ул даими булырмы? Без әле һаман уйлайбыз әле. Логотипты ла уйлаганда без бит инде безнең төбәк дизайнерын табып, ул шул логотипты уйлап сыгарды. Креастан ул креатив Башкортстан дигәндә аңлата. Шуга кемгәдәргәлер был исем охшап та йитмәй. Шуга бәлки икенче исем под эгидой астында булыр ул. Әмма ул безнең башлык әйтүе буенча ел һайын булып торасак, бәлки яңа ел алдыннан. Ел һайын йомгактар яһау. Йомгактар яһау, нимәләр эшләнелгән, нимәләр эшләргә кирәк, тагы ниндәй безнең алда максаттар тора. Шул. Шулай ук үзебезнең иҗатчыларыбызны, иҗади индустриясендә эшләгән эшкуарларыбызны яңа идеяларга илһамландыру дигән ышанычта табылды бу форум. Әңгәмәгезгә зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Республикасының стратегик эшкәртү үзәге бүлек итәкчесе, икътисад фәннәре кандидаты Разали Шәрәфуллина белән һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.